Хәйри киш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Рустам Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Укытучылар хөрмәтенә. Түбән Камада яңа тематик трамвай рейска чыкты. Түбән Камалылар белән киңәшләшеп план коралар. Менделеев урамындагы җәяүлеләр юлы яңартылачак. Кырын эшләрен видеога төшергәннәр. Мурадиян урамында брусчатка урлаганнар. Ширек гасыр бергә. Сезнең фикерләрегезне тыңлап, ишетеп, тормышка ашыруга тырышабыз. Түбән Кама аксакаллар шурасы уешуга 25 ел тулды. Һәр төсенең үз мәгънәсе бар. Бүген Россия дәүләт флагы көне. Түбән Камада яңа тематик трамвай рейска чыкты. Ул укытучыларга багышланган. Аның беренче пассажирлары педагогик тормак ветераннары һәм шәһәр җитәкчеләре. Кунакларны элеккеге мәктәп формасын кигән кызлар каршы алды. Экскурсиядә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Гармунга кушылып җырлыйлар яшьлек елларын искә төшерәләр. Ничә елдан соң мәгариф системасы ветераннары тематик трамвайда очраштылар. Әлеге рейс укытучыларга багышланган. Ул 2-нче һәм 6-нчы маршрутлар буенча йөриячәк. Беренче пассажирларны Лима скверы тукталышында каршы алдылар. Биредә махсус күргәзмә оештырылган иде. Наставниклар елына карата инде менә безнең бик олуг бәйрәм. Бүген безнең конференция. Рәхмәт глава администрациягә безнең Buna bütün bu işlerini tramvay jibəri, anlarsın buna bizim bunda ıştıraşu, halıqa kursiyatı, veteranlar torunda söyləyəv. Bu, en birinci kirekli nərsə deyib eytəm, çünki balalarga tərbiyəni beru, veteranlar arasında nastavnikstvo degen nərsələr bilən yaş okutuşlarını özlərinin artından alıb varıb. Очрашу халык иҗаты йортында дәвам итте. Бирдә традицион педагогик хезмәткәрләренең август конференциясе узды. Залда укытучылар, тәрбиячеләр, мәгариф системасы ветераннары, төп доклад белән мәгариф идарәсе җитәкчесе чыгыш ясады. Айдар Гарифуллин белдерүенчә, 2023 ел Россиядә педагог һәм остаз елы буларак үтә. Бүгенге көндә Түбән Камада 214 яшь белгеч хезмәт куя. Яңа уку елында тагын 50 кеше җәлеп ителәчәк. Коллективта, мәктәпләрдә балалар ларны кабул итергә әзер. Безнең төп максатыбыз 1 сентябрьгә балаларны мәктәпләр 100% әзер булып каршы алу һәм балаларга яхшы уңайлы шартлар тудырып, балаларның белем һәм тәрбия алуын тәэмин итү. Конференциядә узган елга йомгак ясап, киләчәккә планнар кырдылар. Татарстан 11-нче ел рәттән бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларында җиңүчеләр һәм призерлар саны буенча 3-нче урында тора. Шулар арасында Түбән Кама укучылары да бар, ди Рәмис Мәҗипов. Коллеги, я вас искренне благодарю за подготовку таких ребят, которые смогли достигнуть таких успехов. Это и результаты ЕГЭ, ОГЭ, стабильно в этом году результаты республики выше среднероссийских. Түбән Кама мэры педагогларга яңа уку елында уңышлар теләде. Россия Дәүләт Думасы депутатлары Олег Морозов һәм Айдар Мечин дә укытучыларга җылы сүзләрен җиткерделәр. Конференция матур гадәт буенча иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Альбина Вәлиева, Булат Әбделманов, НТР. Менделеев урамындагы җәяүлеләр юлы яңартылачак. Әлеге урында сквер да ясарга уйлыйлар. Проект авторлары Түбән Камалыларының фикерләрен ишетергә тели. Шуңа да янәшә тирәдә яшәүчеләр белән очрашу үткәрәләр. Ул 35-нче лицейда уза. Шәһәрдәшләр балалар мәйданчыгын булдыру буенча теләк тәкъдимнәрен җиткерәләр. Юл өслеге материалына килгәндә Түбән Камалылар брусчатка җәяүләрен теләмиләр. Кыш көне асфальт уңайлырак диләр. Проект көз урталарына әзер булырга тиеш. Моңа кадәр тагын бер очрашу булачак. Төзү эшләренә 2-нче елда керешәчәкләр.
Брусчатка урлаганнар, машина арбасына түзелиш материалларын түйәүче төркемне түбән камлылар кесә телефоны белән видеога төшергәннәр. Язманы алар социаль шелтәрләргә урнаштырганнар. Ролик авторы сүзләренчә, әлеге хәл Мурадиян урамындагы икенче йорт тирәсендә булган. Шәһәрдәшләр караклардың әлеге гамәлен кискен тәнкыйтьли. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917-93-73-077. Үлкен яшьтә булсалар да, кул кушырып утырырга вакытлары юк. Түбән Кама аксакаллары җәмәгать тормышында актив катнашалар. Мәктәп, гимназияләр белән тыгыз элемтәдә торалар. Тәрбия мәсьәләсенә аерым игътибар бирәләр. Ширек гасыр инде алар мәдәни мирасны саклауга зур өлеш кертәләр. Шура оешуның 25 еллыгын мөхтәрәм шәһәрдәшләр зурлап билгеләп үттеләр. Үлкәннәрне котларга шәһәр мэры Рамил Муллин дә килә. Яшлек елларын искә төшерделәр, башкарылган эшләрен барладылар, киләчәккә планнар кордылар. Түбән Кама аксакаллары быел юбилейларын каршылыйм. Шура оешуга чирек гасыр узып киткән мөхтәрәм өлкәннәрне бәйрәмнәре белән котларган нәни Түбән Камалылар да килә. Иҗтимагый оешмага 25 ел тулган көннән аның башлангычында торган шәхесләрне искә алдылар. Аксакаллар шурасы рәисе Василий Камалов үзенең чыгышында шураның тарихы турында җентекләп сөйләде. Шулай ук әлеге эшне лаеклы дәвам итүчеләрнең исемләре яңгырады. Безнең инде 25-шәр ел, 20-шәр ел шундый зур вакытлар эшләгән аксакалларыбыз бар. Алар бүгенге көндә Biz bugün günde indi mekteplerde, gimnaziyalarda, kolejlarda indi военно-патриотистик эшләр барабыз. Түбән Кама аксакаллары шәһәр хакимияте белән ныклы элемтәдә торып эшли җитәкчеләр, аларның фикерләре белән исәпләшәләр, киңәшләренә колак салалар, тәкъдимнәрен үтәргә тырышалар. Сезнең фикерләрегезне тыңлап, ишетеп, тормышка ашыруга тырышабыз, шунда инде Çünkü bu fikirlerge ayık akıl, zor tecrübe, kartlarının etik bir şuşa bilimi salıngan, şu an küresine bir zor rahmet. Şuşa fikirlerimiz için, tədimlerimiz için bir şirik, ul bir hasır, bir hasır, ul bir üç fakirindeydi. Şunun da buna karasan da, belki bizim şehrinin bugün tarihini karasak, bir üç fakirindeydi. Мен яшәүчеләрен караса, шуңа күрә аның асылында сез торган һәм инде ул дәвам итә. Шарада бөтен дөнья татар конгрессы филиалы рәисе Рөстәм Ганиев һәм Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Ибраһимов катнашты. Аксакаллар шурасы вәкилләренә рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чара барышында кунаклар алдында шәһәр артистлары чыгыш ясады. Бәйрәм кичәсе туган тел җыры белән тәмамланды. Гүлия Нигъмәтуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Бүген Россия дәүләт флагы көне билгеләп үтелә. Аның һәр төсенең үз мәгънәсе бар. Ак азатлык, зәңгәр ышаныч, кызыл бөйүклек һәм көч-күвәт дигәнне аңлата. Бәйрәм уңайыннан 100-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр триколор төсендә киенеп килгәннәр. Малайлар һәм кызлар гимн башкардылар, викторина сорауларына җавап бирделәр. Асфальтта флаг рәсемен төшерделәр. Тәрбияшиләр дәүләт символикасы барлыкка килү тарихы һәм аның дәүләтебез өчен әһәмияте турында сөйләделәр. Бәйрәм бик күңелле узды. Бакчасында Рәсәй флагына багышланган бәйрәм узды. Дәүләт символикасы гимн турында мәгълүмат бирелде. Атанабызга туган якка балаларда мәхәббәтне үстерүсендә эшне актив алып барабыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Ә бүгенгә менә шулар. Игътибар өчен рәхмәт. Исән,
İmin bulunuz.